Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле дин кардәшләр! Сезнең игътибарга Ярдәм милли ислам хәйрия фондының игелекле эшләре турында сөйләүче чираттагы видеожурналыбызны тәкъдим итәбез. Август ае Ярдәм милли ислам хәйрия фонды өчен вакыйгаларга бай булды. Ә без исә сезне бу чыгарылышта түбәндәге темалар белән таныштырабыз. Ярдәмдә Корбан гаете, Сөләйман мәчете җирлегендә корбан чалу, Казан шәһәре һәм Казан шәһәре янындагы авыл кешеләре Ярдәм мәчете химаясендә булган мохтаҗлар өчен корбан ите алып килде. Ике меңнән артык кеше, мохтаҗлар, күп балалы гаиләләр, лаеклы ялда булучылар, ятим балалар һәм авыру кешеләргә бәйрәм сые итеп корбан ите өләшенде. Ярдәм мәчете шатырында Бөтенроссия сукырлар җәмгыятенең Казан бүлеге өчен хәйрия мәҗлесе оештырылды. 30 нчы августта Татарстан Республикасы көне һәм Шәһәр көнен билгеләп үткән көннәрдә Казан ратушасында Ярдәм милли ислам хәйрия фондының Укыту-тернәкләндерү үзәге җитәкчесе Мәликә ханым Гыйльметдиновага Казанның хөрмәтле гражданины дигән мактаулы исем бирелде. Ярдәм милли ислам хәйрия фондының Укыту-тернәкләндерү үзәгендә Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен Йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез социаль проекты буенча чираттагы курслар башланды. Алар Россия Президенты гранты исәбеннән финанслана торган курсларның соңгысы булып тора. Бу хакта алдагы берничә минутта. Бөтен дөньяда яшәүче мөселманнар өчен иң зур бәйрәмнәрнең берсе булган Корбан гаетен, Хаҗ гыйбадәтен үзендә саклаучы мөбарәк аебыз узып та китте. Зөлхиҗҗә аеның унынчы көнен һәр мөселман зур әзерлек белән каршы алды. Хаҗ сәфәренә киткән дин кардәшләребез дә әлеге көнне барлык хаҗилар белән берлектә изге җирләрдә каршылады. Ә без исә Корбан гаетен билгеләп үттек. Иртәдән үк мәчет Коръән әхәңнәренә күмелде. Мәчетнең фарыз залы иртәнге намазга килүчеләр, мәхәллә мөселманнары, яшьләр, картлар белән шыгрым тулы иде. Балалары белән Корбан гаетенә килүчеләр дә байтак иде. Коридорлар да тулгач, халык урамда җыела башлады. Намазлыкларын чирәмгә җәеп, гает намазын укыр өчен үзләренә урын җайлый башладылар. Бәйрәм намазында Индонезиядән килгән дин кардәшләребез дә катнашты. Барлык хәмде-сәна, барлык олуглау фәкать Раббыбыз бер Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә генә хастыр. Күңел түрләреннән чыккан салават шәрифәләребез Пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә генә ирешеп торса иде. Хөрмәтле мөселманнар, хөрмәтле мөслимәләр, Хөрмәтле абыйлар һәм апалар, барыгызны да шушы мөбарәк булган Зөлһиҗҗә аеның мөбарәк булган Корбан көннәре белән котлыйбыз. Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә сезнең барчагызга дагын үзенең олуг рәхмәтләрен насыйп әйләсен. Ничек шушы иртә белән сез үзегезнең мәшәкатьләрегезне, гаиләләрегезне, эшләрегезне, Йокы урыннарыгызны калдырып килдегез, Аллаһы Тәгаләнең йортын хөрмәт итеп, Аллаһ тагын сезнең йортларыгызны хөрмәт кылсын. Сезгә, балаларыгызга, оныкларыгызга, якыннарыгызга бәхеттә, сәгадәттә, иман вә тәүфикъта яшәргә насыйп әйләсен. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле абыйлар һәм апалар, әлхәмдүлилләһи шөкер, без сезнең белән шушы изге бәйрәмнәргә җыелдык. Һәм дә инде без үзебезнең мәчетебез исеменнән сезне котлыйбыз шушы изге бәйрәмнәр белән. Теләп һәм көтеп калабыз, Аллаһы Тәгалә сезгә, сезнең гаиләләрегезгә, якыннарыгызга иң хәерлесен генә бирер дип. Аллаһ Тәгаләгә якынаюга, шул исәптән корбан чалуга. Корбан бәйрәменә багышланган бәйрәм вәгазе мөселманнарның күңеленә аеруча тәэсирле булды. Шунысын билгеләп үтергә кирәк, Ярдәм мәчетендә бәйрәм вәгазен сурдотәрҗемәчеләр Әдһәм Юмагулов белән Рәйсә апа Сабирҗанова сурдотәрҗемә, ишетмәүчеләр өчен ишарәләр теле белән аңлатып барды. Шулай итеп, ишетмәүчеләр һәм начар ишетүчеләр дә, бәйрәм рухын тоеп, ислам кыйммәтләре белән сугарылып, имам сөйләгән вәгазьне тулысынча аңлап кайтып китте. Физик яктан барабыз, телисезме сез аны, теләмисезме, Аллаһ тарафына бөтенебез дә барабыз. Пигамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам әйтә торган булган, Иннә лилләһи вә иннә иләйһи раҗиун, Аллаһ тарафыннан килдек без, Аллаһ тарафына кайтуыбыз. Ягъни без барабыз да барабыз. Без моны берничек тә туктата алмыйбыз, бер вакыт килеп җитәчәкбез. Икенче якынаю, ул рухи якынаю, җан белән якынаю. Пәйгамбәр Мөхәммәд галәйһиссәләтү вәссәлам кодси хәдистә әйткән, Кем Аллаһ янына бер адым ясаса, Аллаһ бу кешегә ике адымын ясар, дигән. Кем Аллаһ тарафына китсә, Аллаһ аның тарафына җөгереп килер, дигән. Хөрмәтле кардәшләр, бу хәдис аңлата, кем Аллаһ тарафына барырга теләсә рухи яктан җаны белән, Аллаһ аның янына үзе килер. Кем Аллаһ Тәгалә белән очрашырга теләсә, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә үзе бәрәкәтен бу кешегә җибәрер. Кем үзенең рухы белән, җаны белән әзерләнеп Аллаһ янына ашыкса, Аллаһ аны онытмас. Шуңа да, хөрмәтле кардәшләрем, Аллаһ үзе әйтә бит безгә, ничек аның янына якынаерга. Фасалли лираббик намазыңны кыл. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә иләһә илляллаһ, валлаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, вә лиллаһил хәмд. Хәбир хәзрәт Ханов Аллаһ Тәгаләгә якынаюга сәбәпче булган корбан чалуның исә гадәти бер йола гына түгел, ә менә изгелекләр кылу, холкыңны үзгәртү өчен бер мөмкинлек булуын, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәллек итү икәнлеген билгеләп үтте. Я Рабби Аллаһ бәйрәмнәсен чамасы корбаннарыбызга бәрәкәт уңышларын бир. Кабулларда кыл шушы корбаннарны һәм Я Рабби Аллаһ үзеңнең яраткан затларыңнан безне шушы изге көннәрдә Я Рабби Аллаһ шулай кабул кылсын иде. Бәйрәм бик шатлыклы булды инде. Аллаһы Тәгаләдән бәхетләр сорадык. Вот, сугышлар булмасын инде. Сугышлар булмыйча шатлыклы гына үзенең гомерне үткәрергә насыйп булсын. Бәйрәм намазыннан соң мөселманнар Левченко бистәсенә Сөләйман мәчете янында үз хуҗаларын көткән корбанлыклары янына юнәлде. Биредә әзерләнгән махсус урында корбан чалу җиренә җиткереп, йоласына туры китереп башкарыла. Корбан чалучылар арасында өлкәннәр дә, яшьләр дә бар. Бу йоланы күңел биреп, тәүге тапкыр башкаручылар да, еллар дәвамында Аллаһ Тәгалә каршындагы бурычын үтәп килүчеләр дә байтак иде. Быелгы корбанны Алла ризалыгы өчен иремнең, иремгә атап чалдык. Гаттар улы Сәлимгә дип. Исән-сау булсын, эшләре бәрәкәтле булсын, тормышыбыз, гаиләбез дә имин булсын, үзе сәламәт булсын, балаларыбыз исән-сау булсыннар дип. Алла ризалыгы өчен. Алла Тәгаләнең кушканнарын үтәргә тырышам. Менә шул инде Алла Тәгалә шундый мөмкинчелек биргәч, мин инде тырышам Алла Тәгаләнең буенча яшәргә. Корбан итен кемдер түшкәсе белән, кемдер бер өлешен, ягъни мохтаҗлар өлеше дип әйтик, мәчеткә калдырып, олы савап эшләде бу көннәрдә. Алар Ярдәм мәчетенә аз керемле кешеләр, күп балалы гаиләләр, инвалидлар һәм ятимнәр өчен корбан ите алып килде. Аллаһ ризалыгы өчен чалдырабыз. Ниятебез шул, Аллаһы Тәгалә риза булсын бездән. Эшләребез, эшләребез, яшьләрнең эшләре әйбәт булсын, балаларыбызның эшләгән җирләрендә, үзләрен йөргән юлларында да шул бик үзләрен эшли башлаганнан бирле ике кызым да корбан чалдыралар. Шуларның корбанын Инде мин әбиләргә дә тараттым. Инде тагын менә монда да бирәсем килгән ием. Монда гел килә торган ием. Һәр елны э, узган ел килә алмадым. Әбиләргә генә тараттым инде. Аллаһ Тәгалә разый булсын. Э, хаҗга да бардым, Аллага шөкер. Анда да корбаннар чалдык инде. Тагын барырга насыйп булсын әле хаҗга да. Менә шул. Әйе. Балаларыбызга һаман шулай инде хәзер безнең өстән төшеп бара. Алар кулында хәзер. Алар Чалалар инде хәзер. Элек һәр үзебез иптәшнең исән вакытта үзебез чала торган идек. Үзебезнең иптәшем исеменнән, хәзер кызлар исеменнән чалдырабыз. Ни Аллаһ Тәгалә билгели инде, кем исеменнән булса да, ансы Аллаһ Тәгалә мәгълүм барсы да. Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Элеккеге пәйгамбәрләрдән кабул иткән кебек, бездән дә шулай кабул итсен. Менә шул. Әгерҗе районының Үрнәк авылы имам-хатыйбы Илдус хәзрәт Солтанов, авылдагы эшмәкәрләрне дә җәлеп итеп, ярдәмгә берьюлы алты сарык чалдырып алып килгән иде. Моңа аны Инстаграм челтәрендә Ярдәм фондының тернәкләндерү үзәге эшчәнлеге белән һәрдаим танышып бару этәргән. Авылыбызда мохтаҗлар юк. Әлхәмдүлилләһ, авылыбыз таза. Ярдәм мәчете күңелгә кереп калган юк минем. Килгәнем дә юк, менә менә монда беренче тапкыр килдем. Әлхәмдүлилләһ, менә күрдек, килдек. Аллага шөкер. Ә каян күңелегезгә кереп калган? Юк, менә сукырлар, әйе, сукырлар нитеп, нитә тагын мәчет бит инде теге. Мәдрәсә бар име, система бер ай буенча эшлиләр. Теге укыйлар шулай бит инде. Чират торып укыйлар икән дип күңелгә кереп калды, әйтәм, менә шулай итеп кеше тырышып эшли, әйтәм, үзебез иманлы кеше булгач, әйтәм, иманлы кешегә эләксен. Менә тәртип болай бит инде, итне тараталар авылда. Мин бүген вәгазьдә дә әйттем, итне тараталар. Ну, сезгә моңар, моңар бирәләр, алар бөтенесе аңа мохтаҗ түгел, бөтенесе акчалы кеше, бөтенесе бай кеше име. Аның ни дөрес булмый бит. Дөрес инде ул име, ну барыбер дөрес булмый. Лучше мохтаҗларга бирергә бит инде. Мәдрәсәгә бирергә. Менә безнең мәчетләребез хөкүмәт тарафыннан финансирование юк бит. Ә сез менә авыл халкына ничек аңлаттыгыз бу гамәлне, ничек ярдәмгә алып баруны? Авыл халкына аңлаттым. Аңладылар менә, эшмәкәрләр аңлады, бик әйбәт, әлхәмдүлилләһ, эшмәкәрләр аңлады. Инде бу әле безнең беренче адым, Алла бирсә, Алла бирсә, икенче елга морт арбатулар. Иншалла, иншалла. Әлхәмдүлилләһ, менә мин, мин бик шат. Дөрестән дә, җыелган итнең берникадәре ел дәвамында Ярдәм дәвалау-укыту үзәгендә тернәкләнү узучы күрмәүчеләргә, курсларга җыелган мөмкинлекләре чикләнгән кардәшләребезгә ризык әзерләүгә тотыла. Ә шактый өлеше бәйрәм күчтәнәче итеп мохтаҗ булганнарга, күрмәүчеләргә, авыруларга өләшенә. Кем оештырган, кем суеп китергән, Аллаһы Тәгалә аларга озын гомер, тынычлык, хагыннан да хагыннан исән-сау ут бәяләр, сут бәяләр күрмичәк. Барыбызга да, шушында эшләүчеләргә дә озын гомер бирсен. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, мәчетләребез эшләп торсын, рәхмәт. Корбан гаете саен итләр өләшәләр, рәхмәт. Бик олылыклыйлар, картларга бик мәрхәмәтле карыйлар. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән шушы мәчетләребез исән булсын, яшәсеп торсын. Бик хәзрәтләребез, хәзрәтләребез исән сау яшәсеннәр, я Рабби Ходай Тәгаләм. Гел шулай хөрмәт итеп, олыларны хөрмәт итеп яшәсеннәр. Я Рабби, рәхмәт. Мин бик шат, безнең мондый мәчетләр бар икән. Мондый бәйрәмдә кешеләргә җардам итә торган мәчетләр бар. Мин бик рәхмәтле сезгә дә, киләчәктә дә барсында да шулай булсын иде дип теләгем шундый. И һәрвакытны шулай мул булсын иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Ә мәчетебездә исә өч көн буена килеп Корбан гаете хакын хаклап, тормышына хәерле бәрәкәт сорап, шулай ук вафат булган якыннары рухына дога кылучыларга имамнарыбыз нәсыйхәтләрен биреп, дога кылып, янәдән-янә Аллаһыга мөрәҗәгать иттеләр. Корбан гаете көннәрендә аш-су осталарыбыз яңа чалынган корбан итеннән кайнар шулпа әзерләп, мәхәллә халкын сыйлады. Аллаһ Тәгалә изге ният-гамәлләребезне кабуллардан кылып, әҗерен бирсә иде. Былтыр да килеп ашадым мин, бик тәмле итеп пешерде. Сыйладылар, Алланың рәхмәте яусын. Быел да килдем. Корбан итләре саваплы булсын. Аллаһ Тәгалә рәхмәте яусын. Бүгенге бәйрәм бик тә хөрмәтле менә була инде. Безне менә картларны бераз сыйлыйлар да, яхшы гына сүзләр дә әйттеләр. Сәгать дүрткә барган идем, теге нидә, Лещенкода мәчеткә дүрттән инде шунда. Аннары уникегә тоже килдем инде. Бик яхшы гына, менә бераз сыйлыйлар. Вот. Аннары иртәгә вторник ит бирәбез диделәр әле монда. Тәртип биш, яхшы. Хөрмәтле кардәшләр, Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә безгә үзенең изге китабы Коръән Кәримдә әйтә, Фәсалли ли раббика вәнһәр, Раббың Аллаһ ризалыгы өчен намазны кыл һәм корбанны чал. Ягъни инде, хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, без Аллаһ каршында инде шушы зур изге бурычыбыз, ул да булсын корбан чалуны чын күңел, чын ихласыбыздан башкарырга тиешбез. Чөнки Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә безгә Коръән Кәримдә әйтә, Сез чалган корбаннарыгызның итләре дәген, аларның каннары дагын Аллаһыга ирешми, ә ирешә сезнең тәкъвалык, ягъни безнең күңелдә булган изге теләкләр. Һәм шушы изге теләкләр белән, изге ниятләр белән без шушы өч тәшрик көнендә инде үзебезнең, әлхәмдүлилләһи шөкер, олуг гыйбадәтебезне кылырга ашыгабыз. Чөнки бу олуг гыйбадәтнең асылы җәмәгать Алла каршында гына үзебезнең ихлас ниятне күрсәтү түгел, ул да булсын инде җәмгыяви файда китерү. Чөнки корбан үз асылында өч өч якында булган кешеләргә карата инде файдасын китерә. Беренчедән, ул бер өлеше безнең гаиләгә бара. Корбан ашлары уздырып, үзебезнең хәләл җефетләребезне, үзебезнең балаларыбызны, оныкларыбызны, әти-әниләребезне ашатуга инде ниятләндерелгән. Икенчесе, ул да булсын инде безнең туганнарыбызның күңелләрен күтәрү. Ягъни инде махсус инде пакетларына салып, туганнарга таратып, менә бу бездән күчтәнәч, Менә бу бездән сезгә бүләк дип, инде туганлык җепләрен саклау өчен махсус куелган бер йола булып тора. Һәм инде өченчесе, ул да булсын инде безнең төрле авыр хәлдә булган мескеннәр, ятимнәр, тол калганнар һәм инде тормышларында ниндидер мәшәкать, ягъни инвалидностьлары, авырлыклары булган кешеләргә үзебезнең өлешләребезне күтәреп биреп, аларның инде күңелләрен күтәрү. Чөнки инде мескеннәргә ярдәм итү, Ул безнең динебездә бик зур бер йолалардан булып тора. Шуңа Аллаһ Тәгалә разый булсын. Һәрберебездән кем шушы изге эштә катнаша, кем үзенең өлешен кертә, ул инде зур-зур сарык булсынмы, ул кечкенә генә бер ит кисәге булсынмы, әгәр сез шушы изге көннәрдә тапшырдыгыз икән Аллаһ ризалыгы өчен, кыямәт көннәрендә җәмәгать ул сезгә тау-тау кадәр зур әҗер-савап булып инша Аллаһ инде ирешәчәк. Аллаһ Тәгалә барыгыздан да разый булсын. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Август аенда Ярдәм мәчетендә Корбан бәйрәме белән бәйле чаралар күп булды. Шуларның берсе Бөтенроссия сукырлар җәмгыятенең Казан бүлеге өчен оештырылган хәйрия мәҗлесе иде. Хәйрия мәҗлесе Ярдәм милли ислам хәйрия фонды белән берлектә оештырылды. Мәҗлес оештыруда, мохтаҗларны, ятимнәрне корбан ите белән сыйлауда барыбер Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен башкарыла. Ә корбан ите белән сыйлау инде Матур традициягә әйләнде. Мәҗлестә шулай ук Ярдәм милли ислам хәйрия фондының Дәвалау укыту тернәкләндерү үзәгендә курслар узучылар да катнашты. 200 кешегә исәпләнгән хәйрия мәҗлесе үз тирәсенә төрле милләт, төрле дин һәм төрле яшьтәге кешеләрне туплады. Алар Коръән аятьләрен, Корбан гаете турында вәгазьләр тыңлап, мул өстәлләрдәге сыйлардан авыз итеп кенә калмады, аларның якыннарына бәйрәм сые итеп, корбан ите дә өләшенде. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле дуслар, без шушы мәҗлескә җыелдык. Безне зурлап Ярдәм мәчете кунак итте. Я Рабби Ходаем, илләребез, көннәребез тыныч булсын. Я Рабби Ходаем, барыбыз да сау-сәламәт булыйк. Киләсе елларында күрергә насыйп булсын. Ярдәм мәчете безне ел саен шулай кунак итеп чакыра. Я Рабби Ходаем, тагын күрешергә насыйп булсын. Минем Ярдәм мәчетенә, мин Сөләйман мәчетеннән бирле йөридем. Алланың рәхмәте яусын. Мәликә ханыма, Камәрия ханыма, Илдар хәзрәткә, Илһам хәзрәткә, Раил хәзрәткә, Фәнис хәзрәткә, мондагы пешекчеләргә рәхмәт. Мондагы спонсорларга Алланың рәхмәте яусын. Безне өлешкә керткән өчен аларга Алладан өлешләре булсын. Пешекчеләргә рәхмәт. Безне алдыбызга китереп куеп ризыклар белән сыйлаган кешеләргә Алланың рәхмәте яусын. Барыгызга да Алланың рәхмәте яусын. Исәнлек, саулык, бәрәкәтле гомер, дәвамлы булсын бу мәҗлесләр. Алланың рәхмәтендә эшләгез, Алланың рәхмәтендә яшәгез, Алланың рәхмәтендә гомер кичерегез. Бай дәүләт, киң ризык белән гомер кичерегез, саулык, сәламәтлек белән. Илгә тынычлык бир, туганнар, илгә тынычлык бир. Ил тынычлыгы бир, ил тынычлыгы бир, сугыш афәтләреннән сакла бир, Аллам. Бөтен дөньяга тынычлык, бәрәкәт бир, бир, Аллам. Я Рәбби Ходаем. Мәликә Гыйльметдинова эшенең нәтиҗәсе булып, аның Күрүчеләргә күрмәүчеләр турында, мәктәпкәчә яшьтәге һәм кече мәктәп яшендәге сукыр балаларны социаль-психологик тернәкләндерү, сукыр, чукрак, телсез кешеләрне социаль-психологик тернәкләндерү, 30 августта Татарстан Республикасы һәм шәһәр көнен билгеләп үткән көннәрдә Казан Ратушасында Ярдәм милли ислам хәйрия фондының укыту-тернәкләндерү үзәге җитәкчесе Мәликә ханым Гыйльметдиновага Казанның хөрмәтле гражданины дигән мактаулы исем бирелде. Аның исеме тантаналы шартларда Казанның мактаулы гражданнары китабына кертелде. Без, Ярдәм фонды һәм Ярдәм мәчете хезмәткәрләре Мәликә ханымны бу бүләге белән ихластан котлыйбыз. Казан шәһәре Думасы карары нигезендә мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә социаль ярдәм күрсәтүне оештыру өчен керткәне, саллы өлеш керткәне, Казан шәһәрендәге актив җәмәгать һәм хәйрия эшчәнлеге өчен Казанның мактаулы гражданины исеме Ярдәм милли ислам хәйрия фондының сукырлар өчен Ярдәм укыту-тернәкләндерү үзәге директоры Мәликә Рәфкать кызы Гыйльметдиновага бирелде. Шушы мактаулы исем бирелү белән Мәликә ханымның күп еллар дәвамында ярдәмгә мохтаҗ кешеләргә, күрмәүчеләр, ишетмәүчеләр, терәк хәрәкәттә чикләнгәннәрне тернәкләндерүдәге хезмәте Казан шәһәр җитәкчелеге тарафыннан югары бәяләп үтелде. Бу хактагы карар Казан шәһәр Думасының чираттагы сессиясендә депутатлар тарафыннан бертавыштан кабул ителгән иде. Тук-тук-тук. Күрмәүчеләрнең төп таянычы булган акул таягы тавышы бу. Гүя бу кешеләр ябык ишекләрне ачарга, безнең күңелләргә үтеп керергә, үз хәл-әхвәлләрен аңлатырга тырыша кебек. Бүген шундый җәмгыятьтә яшибез. Күп очракта мохтаҗлар һәм физик мөмкинлекләре чикле кешеләрне аңлау җитеп бетми. Ә ярдәмдә уза торган укыту-тернәкләндерү курслары менә шундый мохтаҗларны, ялгызларны, игътибарга һәм күңел җылысына мохтаҗ кешеләрне үзенә җыя да инде. Август уртасында Ярдәм милли ислам хәйрия фондының укыту-тернәкләндерү үзәгендә күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен Йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез социаль проекты буенча чираттагы курслар башланды. Әлеге курслар Россия Федерациясе Президенты гранты һәм Ярдәм милли ислам хәйрия фондының үз чыганаклары исәбеннән финанслана. Бу грант кысаларында биш төркем җыелып, 225 кеше белем алырга һәм тернәкләнү узарга тиеш. Унҗиденче августтан эшли башлаган төркем соңгысы, бишенчесе булып тора. Шунысын да билгеләп үтергә кирәк, тернәкләндерү курслары төрле милләт һәм төрле дин вәкилләрен, яшен дә, картын да кабул итә. Меня зовут Любовь. Я приехала с Удмуртской республики, город Глазов. Я у вас первый раз. Но я уже давно наслышана о вашем центре, но никак не решалась приехать. А тут вот с подружками решилась. Тем более они уже были у вас, отзывы у них очень хорошие. Вот, я приехала, ну, узнать что-то новое. И в четырех стенах, чтобы одной не сидеть, общаться. И вы знаете, самое удивительное, у меня никогда такого чувства не было. Как я зашла с первых же суток, у меня такое чувство, что я попала в свою семью, я не чувствую своего тела. Вот как будто вот крылья выросли у меня за спиной. Ярдәмгә курсларга килүчеләрнең үз теләк-максатлары, ниятләре бар. Һәркем курслардан үзенә кирәк булганны алып китергә дип килә. Кемерово өлкәсеннән Гөлнур ханым ярдәмгә килүне көн саен Аллаһтан сорап ялварган. Мөселманның бөтен правильный вот порядок белергә теләгән идем. Ничек намазлар укырга, ничек дога кылырга, ничек таһарәт алырга, ничек мәчетләргә барырга, кайсы нинди бәйрәмнәр, ничек уздырырга, ничек аны вот барысын да шуны вот төпләрәк вот белерәсе кирәк иде. Ә менә нәрсә өйрәндегез? Әле сез инде хәзер икенче атна укыйсыз, әйеме? Менә нәрсәләргә өйрәндегез инде? Ну, хәзер уже намазлар уже, икенче дәрес безнең намаз укый башладык уже, уже и баштан безгә өйрәттеләр ничек таһарәт алырга, нинди киемнәр кияргә, нинди дөрес вакытын нинди вакытта, вот ничек кыйбла кайсы җирдә, кайсы җирдә анда, кайсы якта, барысын да шуны безне өйрәттеләр. А вот хәзер бүген уже тоже было, булды безнең дәрес. И әйттеләр ничек укырга уже, укый башладык инде. Сез бит инде заучиваниега йөрисез. Менә ничек сезгә ул дәрес? Ой, ну замечательно инде, бик яхшы, конечно, как. Самый мин теләгән дәрес вот заучивание. Самый кирәкле миңа вот дәрес. Потому что каждый шаг у нас благодаря Богу это, каждое движение благодаря Богу. И мы должны славить Бога, мы должны благодарить Бога. Мы уже прожили такую длинную, большую жизнь, и мы вот прожили вот спешили, спешили вот так вот. А нам Бог дал такую жизнь, Он так посвятил нам, и детей мы воспитали, и все, Он много чему нам. И вот теперь уже, прожив эту жизнь, хочется благодарность вот эту дать Богу. Вот шуның өчен как-то вот отблагодарить Бога. И вот если что-то буду знать, я хочу детям это вот это правильно преподнести, чтобы они вот благодаря Богу, вот все это жизнь движется у нас. Вот. Гөлнур ханым Ярдәмдә күрмәүчеләр өчен барлык шартлар, уңайлыклар бар дигән фикердә. Үзе яшәгән җирлектә туган хисләр инде артта калган. Мине кемдер алып барырга тиеш, кемдер алып кайтырга. Мәчет арасында, кеше арасында еще стесняешься, мине таяк белән йөрергә же, еще как-то вот, шуның өчен как-то никак вот не получалось минем. А монда уже барсы да бөтенесе шундый сукыр булгач, уже все шундый булгач, уже уверенно уже нинди сораулар бирсә, бирергә, вот что интересует, легко можно сорарга. Постоянно все объясняют уже, әтәләр нәрсә икәнен, вот это разъясняют миңа нинди интересующие вопросы. Монда вообще, вообще монда шундый отзывчивые люди, вот просто сүз таба алмыйм просто ничек монда. И мин хәзер монда ятканда, Аллага шөкер, Аллага шөкер, что мин монда эләктем, что миңа получилось шунда дәресләр. Но только бер ай, вот, ну, әз вакыт вот это барысын да изучить и вот запомнить. Вот ансын миңа хәзер Алладан һәр көннән сорыйм, и җигеннәрне бир инде, Аллакаем, җигеннәрне бир инде, чтобы миңа по как можно больше запомнить вот это вот можно было. Тернәкләнү узганда моннан тыш курсантларыбыз ашарга пешерергә дә, аш-су бүлмәсендәге җиһазларны эшләтергә дә өйрәнә. Кул эшләре дәресендә ясалган матур-матур әйберләр күрмәүчеләргә дәрт өсти, киләчәккә өмет уята һәм канатландыра. Сәйләннәрдән чәчкәләр үргәч, бармаклар да нокталы брайль язуын яхшырак тоемлый башлый. Монда кешене ташламыйлар. Нәрсә генә сорасаң да, нәрсә генә әйтсәң дә, шунда ук синең ниеңне аңлап, сиңа нитмәкче булалар, ярдәм итә. Именно менә урысча әйткәндә урысча булышырга инде татарчасы, әйме? Менә шуның белән бик әйбәт монда. Менә кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләр бик ошыйдыр инде сезгә, әйеме? Җылылык бит инде монда, җылылык. Җылылык, әйе, барысы да бөтен нәрсә менә монда именно сукырларга бөтен нәрсә бар дигән шикелле инде. Менә өеңдәге шикелле, менә үзеңне шундый свободно торам, тотасың дип әйтергә дә кирәк. Менә кемгә генә без нинди сүз белән генә нитми киткән, име? Монда бөтенесен әйтеп бирәләр инде. Кая заниматься итәргә, нинди занятиега син барасың, кайсына кирәк син. Театрга да бардык. Анда автобусларга утырабыз, име? Бер кешене ташламыйлар. Бөтен кешене автобусга утыртырга булышалар. Аннары бер кешене дә ташламыйча, барда утырдымы, барды ниттеме дип, ул бит тоже бик күп эш бит ул монда эшләгән кешеләргә. Безне бөтенләй күрмәгән кешеләрне йөртүе. Лекцияләр, домоводство да бар, өйрәнергә була монда берәр һөнәргә. Шул арада ук шул сиңа җал да инде ул. Күңелең белән барыбер җал итәсең, мин моны эшли алам икән дип. Билгеле, курсларда тернәкләнү узучыларның көн саен диярлек театрларга, Казан шәһәре буйлап экскурсияләргә, музейларга, паркларга бару аларның рухи халәтенә уңай тәэсир итә. Курсларга килүчеләрнең Россиянең төрле почмакларыннан җыелуын, хәтта Калининградтан, Бурятиядән хәтле бар, төрле милләттән булуын исәпкә алып, алар өчен киң кырлы программа төзелгән иде. Тернәкләнү узучыларның Татарстан, татарлар тарихы һәм мәдәнияте турында күбрәк беләсе, мәгълүмат туплыйсы килә. Ул кирәк, бик кирәк, мөһим. Күрмәгән кеше укый алмый. Ә бөтенесен, менә бу юлы Габдулла Тукай музеена барды. Шундый, шундый менә, шундый итеп сөйләде экскурсовод. Менә бөтен ниен сөйләде. Ул бит аны сукыр кеше уже укый алмый. Әле без ярар Казанда туган, без беләбез Тукайны. Монда бит бөтен дөньядан килгән кешеләр дә бар. Бик кирәк, лекцияләр дә бик кирәк, музейлар да бик кирәк. Бик кызык, бигрәк кызык. Во-первых, удивительно, что безнең белән шундый кечкенә балалар шикелле белән безне куллар белән тотынып, барысын да карап, монда бөтен, ну, вот преподавательләр шундый внимательный. Мин просто удивляюсь, просто меня вот до глубины души удивляюсь, что безнең безне шулай. А театрларга, шундый зур театрларга безнең сукыр килеш безне шулай алып баралар. Безгә күрсәтәләр барсын да. И хәзер вот футболга барырга. Это же, это же очень удивительно даже, удивительно. Мин ансын даже белми идем, что монда. Мин и, ну, мәчет булгач думала, что только укырга. Мин шундый было. Настрой был, мин мәчеткә баргач, мин именно только хәзер намазлар беләм. Ансын уже второстепенно это уже. А монда и, и театр, и экскурсии, и спортивные мероприятия. Монда мин беркайчан да теннис уйнамый идем, вообще в жизни. Монда теннис уйнап, икенче урын алдым еще. Еще дартс, дартс уйнадык. Это тоже беренче минем вообще в жизни беренче. Тоже икенче урын алдым. Удивительно просто, удивительно. Шундый кызык, шундый велосипед монда, безне йөртәләр велосипед белән. Шундый спортивная площадка монда, шундый матур, шундый оснащенный, всякие и, и, монда и эти тренажерные все эти, ну, ну не высказать просто, не высказать, это очень интересно. Гөлнур апа, менә алайса сезгә монда дөнья, икенче төрле дөнья ачылгандай булды. Да, да, мин шуны әйтмәклим, шуны әйтмәклим. Вообще мин как будто икенче, вообще новая жизнь, новая жизнь, совершенно новая жизнь. Алла бирсә, Алла бирсә, если вот э, иншалла өйгә кайткач, минем уже будет совсем все по-другому. Намазлар укып, ой, вообще, мин аж елыйсым килә. Ой. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, киң кырлы тернәкләндерү программасы белем бирү, психология һәм медицина, юрист ярдәме күрсәтүне күз алдында тота да инде. Күптән түгел генә сукырайган кеше дә, тумыштан кояш нурларын күрүдән мәхрүм булганнар да, Барсы да исәпкә алынган. Ә инде конкрет компьютер нигезләрен үзләштерүне алсак, ул тернәкләнү узучыларга интернеттан яңалыклар белән танышып барырга, дуслары белән аралашырга мөмкинлек бирә. Моральное состояние намного легче стало, намного легче стало морально так это. Сез инде монда белем алып кына калмыйсыз, ә рухи яктан да ныгып кайтып китәсез, шулай бит? Конечно, конечно. Курсантларның тагын бик яраткан шөгыльләренең берсе, ул да булса массаж сеансларына йөрү. Алар аның файдасын бик күрә. Тернәкләндерү программасына кертелгән тагын бер предмет җирлектә җайлашырга өйрәнү белән бәйле. Бу курсантлардан зур осталык сорый. Курслар вакытында бу күнекмәләрне тулысынча үзләштерү өчен укыту-тернәкләндерү үзәге янында махсус маршрут салынган. Күрмәүчеләр, кыр казлары кебек, шунда йөрергә өйрәнә. Ярдәмдә тернәкләнү узучылар өчен гел ниндидер яңалык кертелеп тора. Җәен тандем велосипедларына утырып йөрергә дә, Скандинавия йөрешен үз итәргә дә була. Ярдәм Милли ислам хәйрия фондына 2018 нче елның өченче декабрендә Татарстан Икътисад министрлыгының Мөмкинлекләрең чикле булса да, спорт белән шөгыльлән һәм сәламәт бул дип аталган проектны тормышка ашыру өчен субсидия бирелде. Әлеге субсидиягә Скандинавия таяклары сатып алынды. Даулы укыту-тернәкләндерү планына яңа предмет кертергә мөмкинлек туды. Тандем велосипедларына утырып йөрү дә, Скандинавия йөреше дә олысында да, кечесендә дә зур кызыксыну уятты. Ничек сиңа велосипедта, рәхәтме? Ул рәхәт. Аннан соң теге Скандинавия йөрү буенча теге ике таяк белән алты круг әйләндем. Шул аякларга файдасы күп инде. Лечебный физкультура өчен ул. Ул өйдә генә бит үзең үзең генә физкультура ясап та уздыра алмыйсың. Монда бергә коллектив белән бергә ул шундый рәхәт, күңелле. Өлкән яшьтәге кешеләргә, күрмәүчеләргә шушы велосипедларның, Скандинавия йөрешләренең файдасы бик зур инде. Файдасы бик зур инде. Ул ана ул йөрү бит ну вообще файдалы. Мин җәяү күп йөрим. Өйдә дә гел җәяү күп йөрим. Менә шуның файдасы бик күп. Анда халык белән күңелле инде. Күңелле инде. Ул велосипедта шушы яшькә җиткәч, велосипедта әйләнеп йөрүләр нинди рәхәт. Аннары шул теге ниләр белән, скандинавский йөрү белән, ике таяк белән, алары тоже инде җайлы инде йөрергә. Анда да йөрергә җай ул бит инде бер яктан гимнастика, аякларга да файда. Бөтен организмга файда була инде, йөрәккә дә файда ул йөрү. Шулай бит. Аллага шөкер. Алланың биргәненә шөкер. Бер сүз белән әйткәндә, шушы курсларда күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр белем эстәп кенә калмый, аларның үз-үзенә ышанычы арта. Алай гына түгел, киләсе курсларга дуслары, танышлары белән килергә тели алар. Менә әле мин бер Мин дустым белән сөйләшкән идем, анын ире дә авырта инде хәзер. Мин әйтәм, Зәкия, шундый әйбәт, мин әйтәм, мин үзем генә бара алмыйм, мин сукыр, диде. Менә мин әйттем, мин монда килдем, чакырдылар, мин әйттем, бер кешене дә ярдәмсез калдырмыйлар, дидем. Ирең тегендә була икән, юк инде, әйдә, мин әйтәм, килик әле, без бит Казан кешесе, дип, Әле аның белән дә сөйләшеп киттем. Ул как раз миңа әйтә, менә уткан узган атнада сез тоже радиодан булган выпуск имә сөйләгәннәр бит. Ул аны тыңлаган. Ә мин әле уйладым, алайса мин әйтәм, булган икән инде дип. Аннары тагын бер дус хатыным бар минем, аңар 80 була декабрьдә. Бәлкем аны белә килербез. Алсалар, ният бар килергә монда. Исән-сау булсам, Алла бирсә, Алла бирсә, Алла. Бер Аллама ышанып. Менә шулай. Ә Кемерово өлкәсеннән Гөлнур ханымны дуслары, танышлары курслардан кайтканын үзләре дүрт күзләп көтеп торалар. Барсы да, ой, монда хәзер мин телефонны уже отключила, потому что монда постоянно миңа звонить. Син анда күбрәк белешләр, баштан да белеп, безгә потом сөйләрсең нишлик анда, потому что алар тоже белергә хотят уже, тоже аларга интересно же. А, и, и вот поэтому мин это, барсы да мине көтеп торалар уже, көннәр санап көтеп торалар. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен махсус әзерләнгән чираттагы видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда безне традицион Имам сүзе сәхифәсе көтә. Ә без сезнең белән саубуллашабыз һәм Аллаһ Тәгалә эшләгән эшләребездән разый булсын дибез. Әссәламегаләйкем вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Әссалату вәссәламу галә әшрафил әнбияи вәл мурсалин. Хөрмәтле кардәшләр, хөрмәтле абыйларым, апаларым, барыгызны дагын яңа хиҗри елга чыгу белән, әлхәмдүлилләһ, шушы яңа изге 1441 нче елга аяк басу белән инде котлыйсым килә. Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шушы яңа елда безгә яңа зур максатлар, яңа зур планнар куерга насыйп әйләсен. Шушы планнарыбызга ирешергә, шушы планнарыбызның яхшы нәтиҗәләрен күрергә, файдаларын, җимешләрен күреп инде тормышыбызда зур-зур тауларны җиңеп чыгарга, әлхәмдүлилләһ, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә насыйп кылса иде. Шушы 1440 нчы ел һәм инде яңа 1441 нче елга күченү ул безнең өчен бер Аллаһы Тәгаләнең зур күпере булып тора шушы ике ел арасында. Һәм нинди күпер, җәмәгать, ул шул күпер кайсысында без үзебезгә максат-планнар корабыз. Нинди максат-планнар? Ул да булсын дини кешедә ике максат-план булырга тиеш. Беренчедән, ул аның дини мәсьәләләре. Үзеңнең инде рухи үсешең, намаз укуларда, дога кылуларда, зекер-тәсбих итүләрдә, изге Коръәнне укуда син үзеңә план куерга тиешең. Әгәр инде Коръәнне укый белмисең икән, быел үзеңә планны куй, хәрефләрне өйрәнермен дип. Әгәр Коръәнне яхшы булдырасың икән, хәрефләрне дә таныйсың икән, хадисләрне өйрән. Менә инде, әлхәмдүлилләһи шөкер, безнең каршыбызда, җәмәгать, 340 инде, һиҗри яктан карасаң, 350 көнебез бар, шулай бит. Шушы көннәрдә без сезнең белән инде, җәмәгать, булдыра алган кадәр атнасына бер хәдис өйрәнсәк тәген, үзебез каршында, әлхәмдүлилләһи шөкер, без алтмыштан артык хадисне өйрәнәчәкбез. Нинди нигъмәт, нинди бәрәкәт! Шуңа тагын үзегезнең каршыгызда Менә шушы матур, изге дини планнарны куегыз. Булдыра алган кадәр Аллаһы Тәгаләнең Китабы һәм Пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа галәйһиссәләтү вәссәламнең инде сөннәтенә без үзебезнең җаныбызны ныграк тапшырырга тиешбез. Һәм дөньяви мәсьәләдә әйткәндә дә, җәмәгать, без инде. Ир-ат кешеләр буларак планнар куерга тиешбез, үзебезнең инде җәмәгать хуҗалыкны алып барырга, үзеңнең күптән теге төзи алмаган фундаментыңны төзәп куерга, теге мунчада бит инде һәрвакытта да нинди җитешмәгән эшләр була, аны да эшләп бетерергә. Һәм инде без ир-ат буларак җәмәгать үзебезнең эшләребезне төгәллеккә җиткезергә тиешбез. Чөнки һәрбер эшнең ахырына җиткезгән бәндәләр ул Аллаһ Тәгалә каршында күпкә инде сөекле кешеләр булып тора. Раббыбыз Аллаһ Тәгаләдән дога кылып сорыйбыз, һәр барчабызга Раббыбыз Аллаһ Тәгалә бәрәкәтләрен бирсен. Дөньябызны да алып барырга, ахирәтебезне дә алып барырга, ике дөньяның да бәхетләренә ирешеп яшәргә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә насыйп кылсын. Әссәламә галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.